Ялкынлы кайнар сәламләр сезгә, дуслар. Ниһаять җәй килеп җитте. Җәй белән бергә Сабан туйларда монда халкыбызның яраткан милли бәйрәме инде бөтен районнарда һәм авылларда гөрләп узды һәм тиздән инде бу көннәрдә башкалабыз Казанда да узачак. Һәм шул уңайдан шәһәр һәм халык шаугыр килә, берсеннән берсе матур чаралар әзерләнә, бүләкләр җыена һәм бүген дә без бирнә җыю тантанасына килдек. Шул уңайдан без бүген казанлылардан һәм шәһәребез кунакларынан аларның Сабан туй турында белү белмәү тикшерәчәкбез. Нәрсә килеп чыгыр микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Таныш районы Әҗәкүл дигән авылдан килдем шушында Казан дәүләт культура институтында укырга кергән идем. Менә хәзер 4нче курста инде. Быел 4нче курсны тәмамлыйм. Идел буе физик тәрбия, спорт һәм туризм университетта. Assalamu alaikum. Xeyirli gün, qədirli dostlar, bayram bilən. Min özüm Baku şəhərindən, Azərbaycan Respublikasından, ismim Əmin Ramazanov. İctimai uyuşmasının Tatarstan reisi orunbasarı. Исәнмесез, исемегез һәм каян? Исәнмесез, мин Виктория, Леногорск шәһәреннән. Виктория, сезгә шундый сорау. Менә Сабан туйларда көрәш батыры бар һәм тагын нинди батыр бар? Көрәш батыры. Кем? Менә Сабан туй бит инде ул кыр эшләренә багышланган бәйрәм. Сабан батыры. Сабан, ягъни кыр батыры. Кыр батыры. Дөрес. Сабан һәм икенче башкача әйтсә ул кыр батыры була. Хамыр батыры була. Ярар. Ул кем дип әйтергә кирәк, күп кенә батырлар була бит инде. Бар менә көрәш батыры һәм тагын бер батыр. Кыр батыры? Дөрес. Узын багана башында гадәттә нинди бүләк яшерелгән? Анда бишнә әтәш инде. Дөрес. Зур bülək mi? Узын багана башына гадәттә бер бүләк куялар һәм шуны алырга кирәк. Avardan kölləgən? Әйе. О, бездә әтәш куялар, әйе. Тагын нәрсә куялар инде? Тагын нәрсә? Яулык, әтәш. Әйе, дөрес. Әтәш, молодцы. Әтәш тора. Дөрес, әйе. Өченче сорау, тулы чиләкләрне нәрсәгә асып йөгерәләр кызлар? Нәрсәләрне? Тулы чиләкләр белән чабалар бит. Киентеге. Әйе, дөрес. Qaramız var mı? Rusça, Tatarça. Киенте. Kıyan, şuayma. Күргәнегез бармы кызлар чиләкләр? Киенте, дөрес. Күйенте белән җилкәгә. Сез күргән иң сәер бәйге Сабан туйда? Иң сәер бәйгеме? Катык. Тан акча алу менә элекке вакытларда ул кергән бәйрәм бүлене уен түгел, әмма соңгы араларда катыктан акча юллап табу менә иң сәер бәйгеләрнең берсе дип әйтәм. Минем üçün her bir kişinin şatlansa, benim için en mühim, en aziz. Әтәшне тауга котаба җибәрәләр дә, яңа артыннан кешеләр чабалар. Кем тота, шул батыр була. Рәхмәт, бик зур һәм соңгы сорау. Сабан туйларда нинди бүләк булырга тиеш дип уйлыйсыз? Халык бүләк иткән бүләкләр ул менә батырларга күчә. Менә нинди бүләкләр, үзегез менә Сабан туйда нинди бүләк җиңәргә телисез? Сөлге, ковшин, я нинди бар шунысы инде. Менә бүген Казан президент айфоннар бүләк итә, җигәсегез киләме айфоннарны? Җиңәсе килә. Мотор, шундый. Кирәкле әйбер. Син үзең нәрсә җиңәр идең менә Казан Сабан туйында? Айфонмы яисә кулъяулыкмы? Мультиварка. Сабан, чүпрәк, тазик, күрәрнән шундай берләр, ике алып килгәч әнигә бирергә. Havacılık, televizor hem de özünüz bilesizmi bu batırga nerse birerler? Birerler mi bu Azerbaycan tilinden de söylerler dayudan baraşku koyunu birerler koyunu. Teke. Ondan için bu bayram ama benim için şu bülek yok. O bayrama her il yaş kişiler küte. Avar kilerler, üst giyimli, ak kavfakını giyinlerler, abavar tübeselini giyinlerler, kilerle kürünlerler, avarın küzünde şatvansa bulsa benim için en mühim bülek. Şundan için bülekler o uzra ama bu yatta kava. Rəhmət sizə, big zor oğuşlar sizə. Bundan
Azerbaycan'dan. Şunun bilen sıraştırıbız tamam, ham anın neticeleri bik de kuandıra. Şundan da kazanımız halkı, ham konakları Sabantuy turunda bir küp eyberler birer. Ham sizni barıgızdı da 19. iyun günü Kazan şehrinde uzatırgan Sabantuylarına çakırıp kalabız. Şunun bilen bitti. Paka paka.